Егетләр, әгәр өйләнергә теләсәгез, пешерә белә торган хатын сайлагыз. Үзенә пешергәндә сезгә дә өлеш чыгармыйча калмас. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген бик матур, бик үрнәк, бик музыкаль, бик җырлы гаилә. Яраткан җырчыларыбыз, Татарстанның атказанган артистлары Буаныклар, Рафаэль Диналатиповлар. Сәлам, Рафаэль. Сәлам. Хәйрле көннәр. Сәлам. Шатбыз күрешергә. Рәхмәт. Күрәм, ниндидер бик матур бүләк талып килгән сез икән. Миңамы ул? Безгә ул дип әйтгәндә безне. Булат, буш кул килмибез бит инде. Беребездә монда килүчеләр мәсьәләләренә шуңа күрә бездә бүген Рафаэль белән бер кичкенә генә бүләк алып килергә уйладык. Бу безнең Казаныбызның, мәркәзебезнең Гизек кашы булган, уларның каягына барсаң да, нур чәчеп торган Кал Шәриф мәчете. Моның бер аерым сире бармы? Безгә тапшыру нәкъ менә Кал Шәриф алып килүен. Менә кухняга инде иман нуры биреп торсаң һәм менә Ходай Тәала биргән ризыкларның кадерен белергә ирек. Инде сезнең тапшыруны төрле төбәкләрдә карыйлар бит. Шуңа күрә яратып карыйлар һәм каягына кем генә экраннарны кабзып ачып җибәрсә дә Казанда бар икән дип. Кал Шәрифне күргәч, рәхмәт. Сезнең истәлекле бүләгегез үзенең урын алачак. Әлегә стендыбызда безнең башка истәлекле бүләкләр дә бар. Безнең тәмле көрәшне башлыйбыз, дуслар. Кызык булачак. Инде билгеле булганча Рафаэль абый, Дин апа бирелгән ризыклардан нәрсәдер әзерләргә кирәк айрым вакыт эчендә. Теге вакытта без бер бәрәңге кыздырган ягында фирменный. Мин Рафаэльдән башлыйм, Шул бәрәңге бөтен кеше. Малай, фирмен бу ашны гына бишәди һәм казаннар. Фирменда бүген кабак бар. Карамда бөтен витаминны әйберләр инде. Бөтенесе витаминны. Монда хәтта җимеш тә куйганнар бар. Ит тә бар монда. Җимеш тә бар. Кабак бит сами витамины бар. Ой, аның витамины. Нишлибез хәзер? Белән сәшләргә кирәк. Бүген бәрәңге белән генә булмас инде. Бүген миңа бәрәңге дә кирәк булачак. Кирәк булмы? Бәрәңгесез булмый малай. Бәрәңге та. Монда мен ит. Бәрәңге ашыймы? Булат, итне кулланабыз. Һәм кабак, һәм шулай бәрәңге белән бергә әллә запеканка ясап карыйк фирменный. Мин Рафаэль абый ышанам. Шуңа күрә миңа бәрәңге кирәк булачак. Таба кирәк булачак кыздырырга. Та нәрсә кирәк булачак. Калганы бар, калганы эш барышында хәзер Дин апа. Менә кабак. Икиш кабак пешерәсезме сез игездә? Мин кабак пешермим. Ырлыгы миңа ди. Шулаймы? Дигән шуна да электеге кабак пироглары. Кабак бәлешелек пешерә дигәндә. Хәзер теге бары бик менә дөресен әйткәндә хәзер бары бик алай бәлешел пешерергә. Или иренәбез мин или бик нимә. Камыр биләре баскан юк инде. Камыр биләре бик теге хәзер бит ни. Шуңа күрә мин сирәк кулланам, мин дөресен әйткән. Рафаэль кабак ди. Давай Рафаэль пешерин. Пешерди я. Дин апа сезгә дә бераз пешерә кирәк. Мин нәрсә, монда мин кабак баргач инде. Әйдәгез булай әйтәм мин, кабакның тешен кыздырып ашатырмын. Нәрсә пешерергә инде шуннан да монда бик күп төрле ризыклар куйганнар. Гөмбә бар. Гөмбә бар. Кабаклы гөмбәле берәр нәрсә бар. Беләсезме нәрсә куйганнар? Хәтта менә монда йөзем, вак җимеш тә бар инде. Әйдәгез булай әйтәбез, мин ботка пешерәм. Нинди ботка? Ботка, кабак, дүге, йөзем. Дүге кирәк. Рафаэль абыга кирәк бәрәңге, димәк сезгә кирәк дүге. Алар булса, яхшы була. Итне? Ит шунда ботка эчендә буламы инде? Или боткасы гарнир буламы? Юк, бәлки нидер, менә яшелчә әйберләре генә ашыйтыр. Әйдә бүген шундай ниясыз. Иләрсе киләме? Ит ашысы килә инде. Алай сөйләгез. Юк, аны итен монда Рафаэльга бирә алабыз. Зур бер. Әйдәгез иттән бер нәрсә. Отбивной ясасын. Үзе отбивной дия. Әллә Рафаэль абыны отбивной белән сөйлисезме сез? Юк, бәрәңге генә яратам. Кая шундый ирең булса, бәрәңге генә ашаучы. Иртән бәрәңге, көндез бәрәңге, кичтән бәрәңге. Алай сөйләгез, мин тогда иттән тиермен инде. Отбивной кебек нәрсә. Тиеп берәр нәрсә кыздырып. Һәм кабактан ботка пешеребез инде. Аңлашылды. Вакыт күп бирелмәй, эшкә керешергә кирәк булачак. Инде сезгә теге яисә бу эшне башкарырга, яисә кыздырырга пешергән ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган яраткан спонсорыбыз дип әйтер идем мин. Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба.
Германия технологиясы буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкин. Һәм тагын бер кызыклы фактка игътибарыгызны юнәлтмәкче булам. Һәрбер Кукмараның фирменный табасында бар менә шундый фирменный логотип Кукмара дип язылган. Бары тик Кукмара савыт сабаларында гына. Шуңа күрә савыт сабаны сайлаганда игътибарлы булыгыз һәм сыйфатлы савыт сабалар гына сатып алыгыз. Зур рәхмәт спонсорларыбызга. Бер кул шабый алыйк әле. Үзебезнеке. Үзебезнеке. Инде безнең кунакларыбыз белән соңгы очраштан шактый вакыт узган. Ул вакытта алар ниндидер гөрләп, шаулап юбилейларга әзерләп җиләр. Иде шулай бит? Әйе. Рафаэль абыйның юбилеена. Әйе. Билгеләп үттегезме? Рафаэль абыйның гомер бәйрәменең юбилеен матур итеп сәхнәләрдә билгеләп үттек. Ул тур концерт программасы эшләдек. Һәм аның белән без районнарда, республика районнарында, чит төбәкләргә дә шулай чыктык. Әйе, матур гына үтеп китте күңелегез. Бөтен республика һәм күрше республикаларда белделәр инде Рафаэль абыйның юбилей икән. Әйе. Әлле. Үзегезнең бергә менә гомер кичергәнегезгә. Ансы булат быел булды. Август айында 30 ел булды. Әле менә күптән түгел әле. Инҗи той. О, котлыйбыз. Рәхмәт. Котлыйбыз. Үзегезнең аны ничек билгеләп үттегез? Ансы инҗи той битендә әйтәләр менә шулай анда. Ир кеше инҗидән эшләнгән белән нәрсә бүләк итәргә тиеш дип. Нәрсә бүләк итте? Юк инде, ул үзе инҗе кебек. Ай. Булат, без ул вакытта гастрольдәйек. Мен тамашачылар белән киттем. Менә бу алкышлар динә барсы синең өчен мин аны сиңа бүләк итәм дип. Ола инде теге гомер Зурдан кубып. Да, ул хәле зурдан кубмады инде. Ул теге көмеш туй түгел, алтын туй түгел. Шулай була 30 ел инде матур гына әйтер, без аны балалар белән якын туганнар белән шулай билгеләп үттек. Җыелышы бар, ну булды инде бар. Табын әзерләнде инде. Табын әзерләнде, матур Әйе, иттереп. Кабаклар пеште инде. Әйе, матур иттереп. Итләр тиелде. Тиелде. Ярар, алайса көтәбез икән инде 50 еллык алтын туйны. Алла Ну, билсен. озак көтәсе калмаган, ни бары 20 ел. Ит булды әзер. Ит булды. Инде шул әлеге дә баягы Рафаэль абый. Каранчы. Биләләр. Йо, безгә Гөлзирә кирәк әнә. Пластмас кашык белән керергә кирәк. Әлбәттә. Байсалар. Ул һәрвакыт шулай пешерәме? Эшләп биттер. Туда байсаласы бар, туда. Майсаларга кирәк. Давай. Я 30 ел дип әйтә, барыбер инде кызык бит. Үзегезнең туйыгыз үткәргәнне хәтерсезме ничегрәк? Ничегрәк булды менә 30 ел элек сезнең туй мәҗлесе, кияү кәләш, кияү Рафаэль, кәләш Динә. Кунаклар кайда булды, ничә көн бәйрәм иттегез? Хәтердә малай. Ул вакытта бит инде авылларда теге, әлек хәзер кебек кафеларда нәдә үткәрмәй бит инде. Әлбәттә, инде вакытта идә. Иде. 3 көн. Үтәдер инде. Беренче көнне яшьләр, икенче көнне туганнар, аннары коллегалар бер көн. Бу шулай итеп 3 көнгә сузылая. Аннары bir atnadan 10 gündən indi qarşı ayaqda, qız yağında uzaq. Anda da barasın hələ. Tur şulay 2-3 gün uzayında. Bax, Mənə bekləşik. Hətta bu Элек братна суга сузлайды туйлар. Әйе. Жей айларында булган дисең. Августта? 30 ел элек августта 9 августта өйләнештек. 3 көн той булдырып биләр ягында. Иде үткәреш иде бит инделек. Әйберләр җиләк җимеш өлгереп җиткән. Әмма ул вакытта бүләк иткән берәр бүләк исем калдымы әле теге сервислар ул вакытта бүләк иткән. Сервизлар, әйе. Менә мин әле хәзер дә шул кашыклар белән кулланам, көмеш кашыклар иде. Әйе, хәзер. Исән әле 30 ел. Хәзер дә исән, хәтта аларның әле бизекләре дә бетмәгән. Антиквариат. Набор. Ул вакытта бик сыйфатлы булган инде алайсалар. Шуннан да хәзергеләр белән. Шып-шым кашык. Бәлки хәзер дә шулайдыр инде. Но мин әле хәзер дә ул минем нидә кулланышта ул кашыклар, ул пычаклар бар. Туй күлмәкләрен гадәттә кемдер саклый, сакламый, фото саклый. Тора, туй күлмәге тора, фотоның рәте калмагандыр инде. Аны теге кызлар, балалар кичкенә чакта шуны киеп уйныйлар иде. Принцессалар булып уйныйлар иде. Шулай итеп, туй күлмәгенең. Димәк, туй күлмәген саклыйсыз? Күлмәк саклана. Күлмәк бар. Әйбәт икән. Я динә ба, монсын нишәтәбез хәзер? Сезнең Хәзер итне кыйнадык. Менә нәрсә булгач инде, менә каймак бар. Туз бар, борыч бар. Хәзер мин шуны әзрәк кенә соус ясап салып торам, әйме. Аннан соң инде табада әзрәк кенә 2 яклап та кыздырып алырбыз да, Рафаэль бит инде объемны дигәч. Аннан соң Мен бәрәңгә туры Рафаэль абый, бәрәңгә бирәм мин. Бәрәңгә кирәк булыр миңа. Бәрәңгә күп кирәкме, аз кирәкме? Юк, күп кирәкме җитә. Аны икесе дә икән. Бәрәңгене аерым бер савытта. Кыздырып алабыз. Аерым кыздырабыз инде. Кабакны ничек турырсың? Кабак турарсың башта. Кабакны
Әйе, шиштартырға керек бітелем. Әйе, өзіне өзі тартына шо. Бақшыл. Бәрәңгенегінде аның іші біткен, бәрәңгені біз Әйе. қойып тұрайық мына мұндарақ. Қабақны. Рафаэль, әйе. Қабаққа тәк, жермен жабыршыған екен деп Қабақның жартысын. Ай, мен аңладым. Атиповлар ғайласында кім қабақ тұраушы, Болады. қабақ кесуші? Қабақты мен қолға алдым алуында. Зинапат кесушісі әне. Әйе, кесуші Рафаэль. Білесіз мені, Рафаэльдің әлі ярты қабағы қалды. Шулай болғаш, мұны кесіп тұрмайды нәрсеге. Зинапат, сіз Тегісін. бик экономичный хужабик екен бит, ә? Хужабик, Бик ақыллы, тәжірибелі. Міне, онсы. Рафаэль абай! Ирәлі Қазір тегі Рафаэль қабақты! Сен жетемісің мұны ярты? Жите Меңа жетеші ғой. Меңа жетеші. О, жите. Мұнсы? Мұсы Мұнсы екіншісіне. біздің музейға қала. Мұсы екіншісіне. Екінші келгенде ме? Екінші келген кішілер пішірілер. Яқшы. Болсын шылай. Запас. Енді менің әзірек кіне қазір соуста тұрды ол ғайбет. Қарайсың, мен қазір үтіні қыздырып алам. Оның үшін май керек болайын мен алам. Май бар. Бар да бар, bütün нәрсе де бар. Алығыз 2 майында зейтун майда ансы сыйық май. Аха. Тирәсі мен консультант қарап кетейін, менің не үшін тұрышында. Елет келіп. Консультант тип аннан ол жеңсен ішейбіз. Мұнда әркім өзі үшін. Ну, шойда ярдәмләшсәгіз болайын да. Әйе. Мен Тұз теге бұрыш сұрауым салындымыз неге ба, юққа Рафаэль? түгілі, тұз забырышты. Тұз забырышта салынды мысың? Қазір Забырыш кереге біраз ғана. Бар бітіне 30 ел. Тоқтар, таза бекін. Күнінде бірге, Қазірде- түнінде бірге, гастрольде де бірге. Сіз бірасты көрішмеше тұрған уақытыңыз бар мысың сіздің? Рафаэль абай, бәлкім те көрішмеше тұрған уақытыңыз бола ма? Бек сирек. Алайса бұйылны сендей сыңғы қойнар яңылықларыңыз болды. Шайтеді. Бұйылны деп етейік біз. Міне, жей нешігірек өзді? Жей 2015 нәрсесі білен істе қалды сіздің үшін? Ураза тұттық біз бұйыл. Міне, шынысы білен. Бұйыл ең ұзын күнлер болды бетінде ураза шулаққа Һәм көргелі. иң саваплысы дейді болған бұйыл. Иң ұзын шынки. Ну, сауаплысын, сауапты туысансын, Құдайғына білейін де аның, солай бет. Ну, ikigіз де бірге, Біз бүтін семьяға. Біз ғайләбіз білен. ғайләбіз білен дебінде балалар. Балалар. Екі қыздар. Екі қыздар тұттылар. Кияу дәмі, Бияуде. Марат, Марат әлі әйе ол бір айдан да тұтты. сізден де ұзды. Қалған 6 күнде. Әбит жей айында Көрәлі, артистлар, болады. жыршылар ғадетте бетін театрге ерилер қадыр диңгіз ярларына. Доллар қиғатланды. Сізде долларын сөйлесіз ме? Шулай болғаш, біз рәхәтләніп өзіміздің елға ярларында қызындық әлі. Өзіміздің сумларға. Өзіміздің суларда, өзіміздің иділ біздің бірде ішінейден қара деңгізден кейін түгіл. Бардығыз емес шылай тұрып. Қадыр еланда пикникқа шықтығыз енді өзіне көріп. Енді, әммәлекен ял етерге ол барға керек енді міне. Біз ола білсе қазір. Уақыт жоқ. Жоқ, барабыз. Біз өзіміздегі ял ертіне барабыз. Өзіміздегі. Санаторий деп айтайын Қадыр атала. Шулардың үстінерек көресіз көрет. Уразалар біті білен. Гастролияға шып кеттік. Концертлар. Ғұрур, Урал елғалары бойлап жүрдік. Башқұртстанда енді. Әйе, Илек елғаларында су қиындық. Урал елғаларында. Аннан Урал таулары бойлап қайттық. Башқұртстан бойлап, Оренбург бойлап. Концерті білен телевидениеде Бірізмен қазірінде ашып біздің түсең де болар, қызы халық басына. күнікті бетінде жыршыларының клипларын көрсеттерге. Сіңі клип, ненде клипі ол бар ма сіздің? Әйе, клип түшігенек сені деген жырға. Қашан болды ол? Міне көптен. Ол шықты енді қазір эфирға. Биыл болды ма? Биыл жайкені түсірдік. Қойда түсірдіңіз? Ауылда. Балық листесінің бір Балташ. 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 Клиптің сюжетін кім ойлы, сценаристің дейін апа сіздеріңді мағайын? Аны шулы түшірушілер өздеріне тәлгім ясалар, біз енді теге істеме кірттік. Күзетулер Күзетулер. Өзіміздің тәқтимлері біздің Өзіміздің күзетулер. Біздің тәқдиміне алар есте тұтып, неттілер. Түшірділер енді. Яздылар сценарийсін. Шулай етіп. Клипта бұйыл біздің ынық қатнашты. Міне, шуны мен оқыған едім. Ынық қатнашты. Анық Халил. Халил қатнашты. Неше керек бола білен іштеу міне? Жеңіл болды нешіктер. Жеңіл болды. Или ол әзір болды менде, или енді өсе де іштіме. Мен тіп-тіп рөлді Рафаэльдің балашақ нейін ол ойнады енді, Рафаэльдің балашақ. Міне шулай. Табиғат яратабыз дейсіз, балыққа ерейбіз дейсіз. Балыққа ермейбіз. Yok mu? Yok musun şimdi bir ertelek? Rafael abi. Evet. Şimdi babay bularak. Әйе. Babay mı devat mi? Бабай.
Бабай, деньги давай. Айтыңыз қалай деп. Бабай бұларақ, Әйе. ұнықны алып, Әйе. бәлкім күйеуіне де алып, Әйе. үшеу бірге, Әйе. палаткалар білән, О, яқшы бір шығып еді. кетіп, идея бит, ә? Әйе. Су Ай, биларында. бір түнге, екі күн бір түн. Біздің бар елі, бар ен, бұл біз әліні. Ұныққан шеш. Әйе, бұлат. Ұныққан шеш. Ұныққа бешеш сұла бұлар. Яр енді. Бешеш сұла. Бұл болды мекені? Палат білән бұлғандыр бұ. Оша қоп қарамыз. Рақуля, біз мұны ешетеміз, біз мұны башта қыздырып алдық. Қыздырабыз әп, салабыз неге? Салабыз. Әм мұндап, қыздырабыз бәрәңгі білән. Нені? Қабақ мұны. Қабақ мı? Айырым. Айыры. Мен аңлап тұрмаған. Айырым. Шумдау деп. Жүк-жүктір. Біраз қыздырып алдық. Әйе. Юқтыр де. Не үшін қыздырып алдық? Чүнки ішінде соқлары Әйе. сақланып қалсын. Шылай ма? Әйе. Мына Ей, бигірек. бигірек ақылды енді. Витаминлары. Өзім білем екен мені. Өзім сұрау берем, өзім жауап берем шуға. Рафаэля, біз мұны салдырық мұнда кері? Менің өлгірмейім тәрдегісі. Қайсысы? Біраз татсын ба? Yok, hazır busu buldu. Hazır ikinci tabada, ayrım tabada kızdırağa gerek. Yerden ite. Ayrım tabada kızdırağa gerek kabak bilen veren günü. Hadi var. Ayırım tabada mı? Ayrım tabada. Yaşa. Biz bunu saldırıp тұрабыз. Бітірмейміз. Әне қырыға қой, мына мұнда, мына бұл. Әйе. Во. Рафаэль абай, біздің бит спонсорыбыз бай, Аллаға шүкір. Біз мына яңа таба береміз. Көкмара. Көк мара табасы мен айттым, бүтін табада да логотип бар деп. Ұста мен қабат табиқ деп айттым. Таба сайлағанда. Міне. Ектибар тегіз логотип қайым. Логотип, көк мара деген логотип бұларға тиеш. Hiç шексіз. Как, Рафаэль абай, мұны енді ұтқа қойдым. Яқшы. Жер қабық білен бәріңі иксін бірге ме? İng birinci mayını kızdırağa gerek. Әйле май салып баста, Рафаэль абай. Май сал майны. Майны деп. Майны болсын. Майны залы елі. Майны. Әйе. Аны қыздан не талантлары бар тағын. Сұрайым де шыны. Olarının biteli. Не таланты? Яра компьютерде ойнадан қалды. Bit olarının Yoxum talent. dedim dişe kadar tartım bula büyüge de. İyi babasının jırlarını jırlar biriyor. Niye babasının, әбисінің жырларынан сабылған? Babasının. Әби жырларынан не болған, ә? Жойын дуетларын жырлай. Jırlay, o jırlar biri. Bilmem ana hobi nestege bulur hele. Elanın tuğusu bilen aşılı bitmegen. Әлі машина, İyi автомат, maşina oyun пистолет. elalarının iyi. Başında. Şu ele. Балаларны бит қазір ертәлер түрлі. Істеп етегенде біз мектепкеше Түрлі. болған түгәрәкләргә оқырға, язырға, сонарға үйрете тұрған түгәрәкләр була. Езерге әрата. Ертәлер ме? Бассейнге керек. Бассейнге yürüteler, yüzerge. Ne Tige, İngiliz dilin yeterge yürüteler. Bala bilen şıgırlanırlar ansız. Быйылны езу дегеннен булдыгыз мысың сіз? Biz özümüzü bulalmadık. Су, спорт түрләре ярышында. Biz bulalmadık. Biz gastroldeyiz. Balalar bütün üstünde bularga tırıştılar. Hem şunысы kızıklı. Halilini balanı bütün jirge alıp yerdiler. İyi yıklamagan, bir koya yıklamışa karab oturadır iydi deyip buna tegisiyle. Кушы кетеді. Кушы кетіп едім енді аңлай башлаған ол универсиада болған вақытта әрол йоқлайдыр еді. Алып барадыр едік те, йоқлап қайтадыр еді. Биыл енді Ярыштарда. теңдер силелер биыл енді йоқлайды. Рафаэль абай. Әу. Нәрсе була бу? Мында Тупта? Бәрәңгесін қашын салабыз. Allah. Тайга. Kabak kızı bete tölmesin yine birgen tuktatıp тұрыңыз. Yok туктатмайбыз, нешеп туктатырга. Мына утын кысырган эле біраз. Отын кысыңыз әлі. Сәр хәмен дейтін әлі. Барыбір қызып. Бұда әлгірі болмай. Бұлат сөйлеті әлгірі. Булат сөйлете, Булат. Мен сізді сөйләштерге тиіш енді. Мен рахатланып Мен дегенмен. қазір жігіліп бізін бүтін бізді әшәп тұрсақ. Қазір мұна бүтін әсәп пішкеш сіз сейін десәгіз пішкеш қайтып кетесіз ондан соң. Дина бар. Нәрсе болған Рафаэль абай нәрсе десің, балық ашамай. Қабақ ашамай. Нәрсегіне бересіз. Булат әнім шешелемесіне. Нәрсе шіресейінден қатығына тұрға. Пешен нәрсе. Рафаэль абай ярата? пешен яшай. Еттен пешіне. Рафаэль ол биттиге азық сайлап, түнке кіріп татыран күштірер, ол яқтан рахат, ол не. Шындырсың екенде балық бик ашамай. Ярар, ondan қаланы. Несегесіне бересі егіздесіз. Тотар милли аштар, Тапмайсың? Кыстынбай. Камырашлар яратайын, асы бар сөзде, камырашлар яратайын. Әлі несе қамырашаған кішіге ашамағанда. Камырашын яратан, ол лекен біз аны пішірмеске бек тырышабыз. Сыңғы вақыт әлі пішіредір едіңде. Сыңғы вақытта Рафаэльна тазартырға ярамын.
Qara kerak, shunga ko'ra. sizlar- Shunga ko'ra men pishirmayman de shunga ko'ra. Saqlayım deb, shulaymi? Do'stlar, Dinapa itni hozir olg'a taba narsa ishlatirdi ham Rafael aboy nindirek qabaq bilan nindirek balangi qizdirir borasida bilir biz bir necha minutdan hozirga tamli kirishda reklama. Do'stlar, TMTV telekanalida Tamli kurash davom etadi. Sizga tushiramiz bizda qonaqda Rafael Dinalatipovlar hammalar kurashib, pishirishib. Qoboq Ishning yortisida endi Qoboq bitirdilar pishiradi. kerak. Ularni aytib, o'zim bilan chaqiruv xatli ekonomik foydali bo'ldi bizga. 2 qoboqdan Bir qovoq. bir qoboq qoldi, bir sisam qoldi. Ya, nasiya biz bunda bu vaqtda Rafael abi sen anglat. Menim qo'sham men mana bu itni barangi bilan qovoqqa qo'shamda ha sirni aytaram. Do'stlar, biz uni qo'shamiz duxovka solarga, deymi? Ayya. Buni sen bunda yeysiz mana. Shunday. Bilasizmi, bu ko'kbala tabasining yana bir joylari bor. Mana bu ish qilib, ani o'zingda solarga bo'ladi. No, ayda. Biz uni formachiga solib, formaga solib, olay. O'zingga da solib bo'ladi. Boshqa narsa ishlaydi. Bunda biz Dinapa endi o'zining professional bizligidan qarab, bizdan Rafael bilan ikkimizdan klip. Yara, Ittasqa Ittasqa kerakmi? Bizniki Bu boshqa. tarafga bormayman deb. Bu tarafga Kengashtirmaymi? Aska, конечно, it kerak edi sizga. Ha, yara, ha, bu tebizan. Bizning yerlarcha bo'lacaq. Rafael abi. Bizga narsa. It ostani istani pishsin u eng Bu muhimi. tebizani. Eng muhimi it bo'lsin, u ansimda olib qo'yib. Bu tebiz. Rafael abi ayda o'zim butayin deyman. Bu titraliga. Ortiq xizmat o'qiyim. İzme Rafael abi. Dinapa. Biz reklama barışında aldık gümbe. Gümbeni qo'ynab turgan suvda pishikladik. Bütün gümbeni de almadık bir nişanigini. Pishiklab oldi da Dinapa annasini kira olib, navbat to'rayda boshladi. Ne işin? Narsa barni bitinda qo'llanira kerak. Dinapa sigara bu kerak bo'lacak onda. Kerak bo'lar u. Chunki itning tigi birinchini shanali bitindasini qizdirib oldik. Hozir itlarni tizib qo'yamiz-da. Mana shunda ustine hozir gumba yeymiz. Gumba ustine sir bor bizning, qo'ymoq bor. Sir bilan qo'ymoqni bu bizda endi ustine yeymiz-da tamliktirib, tag'azini tuzlar bizda. Hozir bir 10 minutga qo'yib olamiz. Tamamini ayttirib. Bitti ketdi vassalam. Onlar butqa pishirgan deylik bitinda qovoq bo'lgach, necha qarshisiz kerak butqani. Tuzlama, ella ballama. Mana agarda Dinapa nechik jingasiz kerak. Yo'q, mana bunda hozir butunay bir bor. Agarda hozir balla butqa pishirsak, gizim bilan aymi. Itni normal. Butqani bo'ladi, kim sen ashimiz endi. Ayda ballı butqa segali. Balla butqa. Bu ballı butqaga it to'g'ri kelmaydi deymi? Garnir bo'la olmaydi. Ansi ayrim. Ol ayrim rizq, ansi ayrim. Garnir bo'lmaydi bu ayrim. Брыштан тиги брышкана biz просто овощlarni da turshib kelamiz. Yaraynasin, turmamiz. Давайте ballı butqa tik ballı butqa. Ballı butqa bo'lgach endi yezim solamiz. Agarda ballı butqa bo'lmasa, овощный butqa solgan bo'ladi. Yarar itga bizning Yaraydi ballı butqa. Nega yaramasin endi? It oshargani Rafael beradi biraz itli beradi. Turmush tiragiz Rafael qarab tura, balangiga, itga, it anga qarab tura. Madam, Nishadirga ekan buni deb. yo'q, dina bizning retseptni o'rlaganmi aytayam. Mana biz to'g'ri sirni Bizga sir salmoqchi edimi? Rafael abi. istay qo'ymaslar. Bizning uylar shibli endi qo'yandir. Yo'q, bizning ish qilinmoqchi bular. Bizda Ishimiz. foyda egala. Hozir sirni chiqaramiz. Rafael yo'q, sir chiqargancha bunda boshdan sadir Sılıylar. Ya eşmeten, kaymak, ya mayonez. Şulay bit. Balkim sirdansın. Sirdansın da bulanı. Mayonez bilan yine butağızda. No sirni iske solsan endi. Aytaysiz boshda ne deyiz? Sir bilan mayonezni, qaymoq bilan mayonezni butağızda istine solasiz. Deb aytaysiz. Anar sitingdan birazdan solarsiz. Mayonez. Kaymak bilan mayonez bulağı. Eğer bu iş bize Rafael abi, mana. Kaymakni bunda sol. Aha. Bunda buta. Sıla. Sir sol. Yarayı asasında ziyanı bulmayana. Bu vaqtda Dinapa'nın itlari dedik endi bunda. Qundular. Yemsiz endi. Haligi sovuqqa oshag'anda bilasizmi, bir narsa olgani kerak bo'lganda. Ya Rafael abi, ayda solib endi biz tutirib, ayesini so'laybizmi? So'ygala. So'laybizda. Shunday Rafael abi sizga bir yosh azalarga to'g'ri kelmaydi. Big ish deb aytib bo'lmaydi. Men chunki xotin-qizlar orasida
Үстем, хәзердә хатын кызлар, ике кызым, хатыным, шуңа күрә миңа кухняга Ашарга гына чакыралар. Әй. Үз йортыгыз белән булгач, Бәхетле. үз йортыгыз булгач, аны бит эшләргә дә кирәк. Эшлибез инде. Участок. Эшлибез. Чән чабырга, яисә бурчак кешелегез менән эшләдегез. Элек яланадык кешеләр инде күбрәк участок булсын, моны үстерим, тегене үстерим дип. Сездер шәһәрләнәсезме? Шәшәк үстерәбез, шәшәк. Ахыры сез үзегез шәшәк үстерәсезме? Юк, димә. Мин Үстерүче, янында тегене булышып йөрүче. җырлап торучы. Булышып йөрүче. Юк, ниләр? Мал-туар асрамыйсызмы? Малтуар. Дип сорыйм әле. Мәше, Yok alар yok. Yok. сарык, кәҗә. Алар юк әле. Әргә Тавыклар. кем белә киләчәктә бәлки булыр. Менә тавык белән әле берәү кызыктырып җибәрде. Әйе, тавыклар, кызык тема ул. Дин апайны сөйләшеп булдык, әлеге дә баягы туйлар, мәҗлесләр, юбилейлар турында. Хәзер бит инде ул бәйрәмнәр индустриясе шуңа хәтле алга атлады. Нинди үсеш бар хәзер. Элекке заманнарда бит юк иде. Тинде янды алып баручы, тамада дигән бер свидетель ялгышмасам бетнешне башкарып чыгар. Әйе. Әле алай булса, әле свидетель булса, Әйе. әле нормаль свидетель табып булса. Свидетель. Мәсәлән, сезнең туйда әйе, Әйе. үзе нашой әйе, китмәсә. Хәзер туйлар күңелле. Хәзер ул тегени бара шундый бара. Шоу программа Шоу итеп. Ләкин элеккеге туйлар минем өчен барыбер якынрак. Ни эше? Анда бөтен нәрсә тий, көтелмәгәнчә гади бара, шундый рәхәт бара, кешенең нәрсә бар күңелендә. Уялып та тормый, сикереп төшеп бии, гармонга бии, булай бии, сикереп чыгып җырлый, әйме. Хәзер инде ул, мине чакырган, тамадалар бар, әнә эшләсеннәр димә, әллә яхшы түгел димә, менә. Каранча, карап белән сөйләшәм. Хәзер Яңа тимәсәләр ярый. Баран активный кунаклары да, әмма ләкин элеккеге туйлар. Җырлаучылар әзин. Әйе, Жанлырак, жанлы. Җылырак һәм Жан. тагын теге сүзгәчән душевныйрак. Душын, әйе. Рафаэль сырын тотып тора. Нишәргә, Рафаэль? Стресс бергә сыр. Әйе. Сибит. Сибит. Ул идея шулай карап. Ул теге бәрәңгесен пешергәндә дә сырап карап пешерәм. Рафаэль. Атын ишәргә монда. Я, сыр. Сыз аны коябыз. Сибит. Артык артык. Яр булсын. Тук ул хәле калган. Юк, менә Иратның нигә ризыгы тәмле була? Чөнки Ират ул экономияләми улса, хатын кызыл ничек бушып салар. Ират пешерсә бик сирәк пешерә, ләкин бөтенесен мулдан пешерә, шуңа тәмле чыга. Әйе. Вот, тыңлама машин, алай да, сыр нормально. Ребят, булсын. Сеңсен. Тәмле була. Аның тыз. Үзе әнә әзгенә сыр салган. Алдырыймыз яңа бераз. Калдырыйкмы? Артык күп китсәсен әзрәк салыйм синдә. Ярыймы? Әйе, безнең хатын кызыл тиге артык азык. Хатымыз прагматичный ул. Әйе, әзерләгәндә әйбер артык калырга тиеш түгел дигән ни белән пешерәбез без. Узатыкмы инде? Узатыгыз әйдә, бисмилlah. Тызларын салдыгызмы бөтен нәрсәне? Все, тызлары нормально инде. Аның сыры тызлы иде. Так. Якынча 1-20 минут. 10 Әйе. минут. 20 минут булсын, әйдә. 20 минут булсын. Булат, әйдә, өнекәш. Булсын да матур иттереп. Узатык без аны. Булса да шулай. Так, монсы да- Булса да бер 10-15 минут. Монсы да әзерме? 15 минут. Аха, без булса. Егер монсы да зыянны булмый инде. Сені башка җиргә шулай кыла. Сен үзеңә кирәк буламы, Рафаэль? Юк. Менин булды. Дуслар, Әле бөтен салат нәрсә ясыйсың затлы. Инде тиздән, бик тиздән без әлеге ризыкларны ашап карап дегустация. О! Два в одном булды. Менә хәзер. Эшнең зурысы бетте. Менә хәзер инде ботка пешерергә вәгъдә бирдем бит инде мин сезгә. Бутка өчен тагын алабыз без Кукмара. кукмара каштрюльләрен. Кукмара. Күрәсезме, логотип бар. Мин һаман логотипка игътибар итәм. Сезнең менә бу Безнең кабиндә. бу ирне беләсезме? Су ясаштыручы. Ул нәрсәдер эшләмәк кирәк, мин аны аңламыйм, нәрсә эшләгән кирәк. Бабай, букет әзерлидер ул. Букет әзерлидер. Рафаэль әйтәле нәрсә пешерәсең? Менин Рафаэль абай нәрсә пешерә? запеканка пешеп чыккач мәйтәм, өстенә бераз сибәргә булырсың. Юк, Рафаэль абай, әйдәгез булай эшлик. Витамин. Без өстенә сибун сибәрбез әле, нимә? Әйе. Сен букет иттереп утыртып куярсың, ул шума турак бу. Рафаэль абай, безгә бер төрле салат ясап пешертегез сез. Салат ясарган инде. Әйе, хәзер шаккаттырыгыз әле безнең салат белән дә. Булай гына булмасы ул. Я, Рафаэль абай, мин инде беләм сез. Тур итегез. Мин турарга бер салат алып бирим әле. Әйе, яхшы булыр. Салат әйбәт булыр. Менә шунда куй. Сез балачактан очучы булырга хыялланган Әйе. егет бит.
Bu en birinci hayalim, eyye. Королёв анда. Гагарин. Çünkü biz böyle soğuştan sonra şırbalar. Vitayev. Soğuş temasına köp kinolar qarab, mana gül şivşi balası kelgan endi. İptaş malay Nail bilen Әлі qonatlar yasab. Әлі qonatlar yasab. Tegi saray başlarına sekirdi. İkar kebek indi. Mine. No, tegi әлі imgelerge turu kelmedi mi? Jığılğalaydır egin, salamba sekirədir eginde. Salamga kışkını qarga. Әйе, kışkını qarga. Anlar aviamodiller yasay başladık. Qozonga yazıp, ondan tegi bizge neler jibere başladılar. Tegi aviamodilinin konstruksiyaların, nelerin, şuarını jip. Бір ішірған болды ма, бір самолет шығып тұрып. Әйе, вертолетлар, пропеллерлар ясайдыр eginde алар жиберет. Tegi bellerini kıyım, ağır bulmağına evirler bitinde. Anlar sın 8'de bitireç gittik, ikev kula kultanıp bayankamakka. Bizim şuşu bulası keledi, biz bayankamakka kirdik de. Rusya bilesin mi? Biz Rusya bilmeyiz diye bizimle. Aslında Rusya öğreneceğiz, 13 klasını bitireceğiz. Anlarsın ki siz harbi uçuş şeklinde böyle Şundan. Әйе, 13 klasını bitireceğiz. Hayallar özgürlük gitti etmedi. Bir daha şuşu bulası kelmey. Sportçı bulası kele başladı. Şuşu bular için bir katı sport bilen şug'ullanganlarda. Bu tilak şuşudan sportmenga avırdı. Әйе. Şundan sportçı bulup gitti. Yani bala şağında eltegi. Ressam şeyde balası kelgen. Asısın mı? Resimde yok hayasam. Yaş şağında küp yasayırayım. Kolxozda художник оформитель bulup işe de turu kildi dar. Ne sanat bu? King Pro. Әйе. Kup kırılı talantı yermeyi, kim kırılı talantı yermeyi. Яғында ол мавағу. Мавоғу да битер, профессионал дәрежеде болса. Мавағу. Бик яхшы, бик уңай күренеш дип әйтик без аны. Мавағу. Динә, кичкенә Динә балачактан абыйлары белән сугышып, рогаткадан атып, уйнап үскән. Тәбәк тартып. Ансыз да булганмы ни? Булган ахыры. Арасынан. Малайларга йөргән инде ул. Min abiler bilen üstüm. Olsun silemez kadar kay. Silerge indi, nişap silemezken bunda bitmese çırpıp durar. Abiler tege sigaret tartırga iğreneler. Abiler mine zorak mı yani mektepte okumuyum da şu hal isimde indi. Birisi dörtte, birisi beşte okandır indi. Hazır abiler gaytem. Yaramay. Neden? Alabuta ulenlerden niteler de bular hazır temek tartırga iğreneler. Hazır eni gaytem, eti gaytem diyeyim bulara. Abiler etem. Mine kışkına abi bilen neydik biz? Sura abiler ite gülüydü. Kışkına abi, mine sinde tartıp korenler abi. Şundu eyvedi, mine şundu item ne oldu? Bir güne tardı. Min kovup koradım da şuna. Elekti, kız, bitti. Yani geyte ve istemek tartasın. Sile de şöyle şantajlar. Mine şulaydı bu benim bağımlarda isime kirip kaldı. Bu neler, конечно, bildiğinde bu turda. Конечно, indi bilmeyece. Tutup yardılar, barımızda da uçuşlarga mutluluk diye bir şey. Şuna düşüp kaldı ne? Şuna Bu abiden istemeyecek? Abi Refakat abi bilen. Nur Refakat abi. Ay canım yok iken senin gibi. Biz şundan Kışkına sabun. İyi biz peki abiler bilen, mimitin abiler bilen üstken. Rafael Hopalar bilen üstken. Klasta indirek kız idin. Şustruydun mu? Min kam soru gidim. Bu ataman. Hayır, bir Rafael mini Ataman. bilmedi. O benim balaşatlı bir. Min ne? Kam soru gidim, starst gidim. Klasta aktivist gidim indi, aktivist gidim. Haminde bik mektepte şiirler silerge yaratkan iken. Ansın yaradı. Dine. Familisi necek kız familisi? Sadrettinova. Sadreddinova. Birer matur şiir. Üzü Şimdi yaza. moment ciddi halde lirikler. Üzü yaza. Qabaqşı. Üzü de yazabilir o şiirlerini автор başqarıcı. Әнеге бағышлаған шиырымды. Ben biraz kısıtlayayım bunu. Düşlerimde seni gördüm beni. İrkeledi, meni nazladın. Balam deyip kıstın kökreğine. Yumşak şişlerimden sıpadın. Ondan soң sözsüz tınlap kaldım. Nişik deyip balam, durmuşum. Бақытты mı sen жер yüzünde? Өкінерлік түгел mi? Kızım, yazmışım. Min бақытлıyım ki, bek бақытлы. Бақытлырак minен kim de yok. Tek şulaydan ki senden başka. Durmuşumda, yemde, nur da yok. Seni şakırıp sızdım kullarımны, sen işleptir mine deşmedin. Şul çağında kinet nedir buldu? Tamdı senin, kaynar yaşların. Şu önkeyim, dökme yaşlarını.
Мин бит балаң, әнкәй синеке. Ә син үзең, газиз әнием минем. Мине көтик, бар минеке. Үзем Ай-ай. Қашан yazıldı bu şiir yolla? Әниеме язылған еді. Біздің редакторлар жылап бітті мұнда. Менә неге башладым. Традицияларға башлап язам, инде шулай язам. Башка Оның ничек yazıла o şiir yazу процесі менә? Менә бу Аны бит махсус yazып булмый. махсус язып булмый. Бер кайчан. Мен yazып караган бар, миндә шундый бик шахир буласы килә. Yazып караган юк инде менә. Әйе, ничегрәк? Ул күңелдән чыгарга тиеш. Ул шундагынасында шулай. Ул менә мен әнине төшемдә кереп уяндым да, менә ул шигъри юл булып инде акбитләргә төште. Китап. Китап юк, китап чыгарган юк. Нишләп инде? Неужели истә юк бит аннан түгел. Ул битен чыгара, мин чыгардым дигән сүз түгел, теге модага ярып, бер мода булып алды бит ул китап чыгару. Бәлки истәгдимдер. Булып алды. Мин әйтәм, киләчәк булар өчен балалар, оныклар, оныкчыклар киләчәктә. Менә бит әле безнең Дин әбинең китабы дип ул. Юк, ул бәлки теге мин аны Бер мирас булып калыр иде. шын шигырьләр итеп бәлки кабул итмәгәндермен үзем өчен. Сүз тизмәләр итеп. Менә шуңа күрә генә ул теге шундый Ярар ул профессионаллар Булат алмасын. моны истә тотарга инде. Әйе, кирәк, моны эшләргә кирәк. Менә теге диск альбомнар, җырлар булган кебек. Рафаэль абый, дөрес бит инде. Әйе. Син бит инде ярат кеше әйт инде. Давай, үзем спонсор булам. О, Булат что ли Йо, буласың? менә Рафаэль абый, спонсор булам. Китап чыгар да. Я Дин апа, менә нәрсәсе бар Дин апаның бер минус ягы дип әйтегендә. Эшләгәндә сөйләшми, сөйләшкәндә эшләми. Ике эшне бер елда башкармый. Шындырсыз. Гүзәл шул инде менә, гүзәл күренеп тора. Әйе, яшәсә үч туп кала, ясиләргә яшьләргә кирәк. Унда да мен Айдар Булат, я эшлибез генә, я сөйләшәбез генә. Шуңа да башта эшлик, аннан соң сөйләшик. Мин күреп торам, дигәне без пешермәдек. Дигене әйе. Бу нинди ысул бу? Кем ысулы бу? Әби өйрәткәнме, әни өйрәткән ысулмы? Мин кабак белән тәүге тапкыр пешерәм була. Әйме, пешергәнем юк. Мин алдан да әйттем, кабак бу гомумән безнең илдә бик сирәк кулланыла. Кабачкины яратып пешерәм, әмма кабак нишәтер белмим. Кабачки теге таш кабагы. Таш кабак инде. Ошоң ашаган битме бара? Ашаган әмәлекин алар икесе китер нәрсә бар бердә. Менә Менә бу бу артрик. Менә миңа моны Түбән Новгородта бер апа өйрәткән иде. Ботканы пешергәндә һәр вакытта да мин хәзер анардан өйрәнеп кайттым. Мин үземдә бер 20 елдан артык шулай пешерәм. Ботка пешерә алмам мин һәр вакытта да шуенга май салам, майга суган һәм кишер кыздырам. Ботканы ярманы салып шунда майда кыздырып алам әле. Үзем кыздырам прямо. Кыздырам, майында кыздырам. Әйе, башта әле. Шуннан соң гына мин анарга салам кипяток. Аннан соң гына сөт салам. И бик тәмле була. Монда башка төрле бар. Овощный булмагач монда суган да кишер дә салынмады. Монда кабак баллы була бит инде. Менә шундый су. Монда җимеш булачак. Монда җимеш булачак. Аннан сөт салырбыз. Ансы инде бөтенләй башка төрле нәрсә була. Сөт биреп кирәк. Бөтенләй башка тарих. Да, ансы инде не. Ит белән шитран булмый ул. Әлеге дә баягы Рафаэльнең бәрәңгесе, итле бәрәңгесе. Соңгы вакытта бик күп популяр бит инде вегетарианлык дип әйтсәң, карашың ничек ул вегетарианлыкка? Ну, ул Балык ашамыйсың инде. Жоқ андый кешеләргә көрни түгел Адымы инде. бар. Ул һәр кемнең үз организмы ничек теле шулай эшли дигәндәй, шуңа күрә теге һәр организм үзенә күрә бер шәхси машина. Шуңа күрә әйтеп булмый, аларны теге без кырыйдан карап әйтә алмыйбыз. Булар начар, булар яхшы дип. Күңеле тели икән шуңа әйтә. Ну, минемчә физик эш белән шөгыльләнгәндә ит ашамыйча да һичбер. Булмый. Әйе. Шуңа күрә Мин апа, Мин конфет ашамыйча тора алмыйм, ит ашамыйча тора алмыйм. Яратам. балалар, кызлар, шулай. Без бөтенебез ит ашыйбыз. Ит ашыйбыз. Теге кызыл ит тутырып ашыйбыз дигән сүз түгел. Теге тәмле иттереп, кыздырып, нитеп, ит ашыйбыз. Артыгын түгел инде, ләкин Ну, ит тора алмыйбыз, ит тора алмыйбыз. башка сорауым юк алайса дип бу иткә кагылышлы. Достар, безнең инде эш битте диярлек. Безнең бүгенге тапшырыбызның резидентлары өлгер булдылар. Күп сөйләшсәләр дә, күп эшләделәр шул ук вакытта. Барысын да вакытында әзерләп битерде диярлек. Хәзер инде без ясыйбыз сервировка. Пешкән ризыкларны стилгә чыгарып куябыз, матур иттереп. Һәм сезне озатабыз да чакырабыз экспертыбызны. Эксперт нәрсә әйткәннәрен барысын да күрерсез, ишетерсез тәмле көрәштә
берникадәр рекламадасын. Рекламага күчкәнче әйтигәле тагын бер кат үзебезнең шиксез рәхмәтләребезне тапшырыбызның генераль спонсоры Күкмара Металл Савыт Сабазавыды ачык акционерлык җәмгыятенә. Чөнки нәкъ менә ул спонсорыбыз әлеге табаларны кәчтүрүләрне безгә тәкъдим итте. Күкмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча Россиядә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкин. Һәм тагын игътибар итегез, һәр Күкмара савыт сабасын алганда аның астында фирменный Күкмара дигән логотип бар. Бу бик мөһим. Бары тик сыйфатлы савыт сабагына алыгыз. Спонсорыбызга зур рәхмәт. Дуслар, ниһаять дегустация вакыт килеп җитте һәм бездә кунакта тәмле булсын рестораннар шилтәре, хуҗабикәсе, рестораторы, бик матур, бик мөлаем, бик тырыш, бик уңган Ризапа Хусейнова. Ризапа, хәерле көннәр, чын күңелдән шатбыз сезне үзебездә, безнең менә аш-су бүлмәсендә күрергә. Бу минем хыялым иде. Шундый әйткәндә. Белгечлек сезне чакырырга. Әйе, Булат, бик зур рәхмәт. Менә шундый тапшыруыгызга чакырган өчен беренчедән. Икенчедән инде менә мин ике төрле ризыкны күрәм. Бүген инде кабак ризыгы әзерләдек дип әйттегез. Монда шулай тырышканнар, әзерләгәннәр, шундый менә карап торышка. Әйе, запеканка, шундый матур. Алтын су төскә кергәннәр. Ризапа, сезгә капкара кирәк. Әйе, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренче капкарысын, ул инде порционный. Ярар, булай, әйе, мысында алый, әле булай иттереп, аннарысын бер кырына шуны, бер кырына менә бу запеканканы. Әз генә алыйм әле мин. Запеканканы да аласыз. Әйе, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Үзегезчә кирәк. Бик тырышканнар, бик тырыштылар инде. Күңел җылысын салдылар ризыкка. Менә бик җиңел киселде. Кабагы пешкән күренеп тора. Аерым пешерделәр бит башта. Шулаймы? Менә ничек икән? Технологиясе, силекице, итен аерым башта кыдыралар. Аннан соң кабак белән бәрәңгесен аерым. Менә капкарга пешкән. Әйе, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Итен дә капкарга кирәк. Бик тәмле. Моның өстенә каймак Катыш, майонез. Һәм инде әлбәттә без татарларда яраткан сыр. Сырсыз нәрсә инде. Без татарлар сыр яратабыз, сыр уып, өстенә салдык та. Бик тәмле була. Бик тәмле. Итенең тузы да җитә. Артык түгелме? Әйе, артык та түгел. Майонезы да бик күп түгел. Майонез күп булмасын өчен каймак белән бутады инде шуңа. Әйе, менә шуңа күрә мин аны каймак дип сразу әйттем. Шуңа мин аны күрәм. Каймак ул майонезаның өстә кала, каймак ул эреп аска төшә. Әйе, бездә шулай ук менә эштә дә, ресторанда да шулай әзерлибез. Бик тәмле. Алла бирсә, бу ризыкны әле мин үземнең ресторанга менюга да куярмын. Менә бит. Без инде суп-пюре ясыйбыз. Әйе, суп-пюре ясыйбыз. Салатын да капкарабыз, салаты җитеш булганмы дип. Салат инде кыяр, помидор. Әйе, бик тәмле. Салаты да бик тәмле. Кыз татлы борыш дисез аны, болгар. Әйе, бик тырышканнар. Димәк әйбәт. Әйе, әйбәт. Суганын гына әзрәк кенә менә барыбер бит инде безнең яшьләр дип әйтим, кеше янында сөйләшкән вакытта авыздан суган исе килмәс өчен, менә тамашачыларыма да әйтеп үтәм. Суганны салка салган вакытта әз генә кайнар су куеп торырга кирәк. Ул вакытта аның әчесе бетә һәм исе чыкмый. Менә монда суган исе бәреп тора. Киңәшләре дик азып куябыз, яме? Әйе. Менә монысы шулай. Я, Ризапа, инде менә икенче резидентның да ризыкларын ашап карарга кирәк. Әйе, бу артист безнең бик тырышкан. Булдырганмы? Әйе, булдырган, шын күңелдән булдырган. Монда да салаты, шигендер салаты. Әйе, шигендер салаты. Бераз уксус белән шунда. Нәрсәдер пешкән, пешкән шигендер. Шигендер салатын куып карамасам да матур иттереп уганнар, бик сыйык май белән май салганнар, ахры сыйык май монда әйме? Әйе, сыйык май салганнар. Һәм бераз уксуста. Сизелер микән уксусны? Уксусны шигендергә салармы шигендергә уксусны? Дөрес эшләде микән ул? Сез менә ничегрәк?
Şigindiriye indi biz uksusunu salmayız. Şigindiriye biz salabız kara jimiş, vak jimiş, Sarımsak. sarımsak Hemen istiyoruz. sarımsak sağlar oldunuz mu? Sarımsak mine Siz düşerdiniz mi sarımsak? sarımsakını Kullandığı var. sarımsakını elbette indi. Sarımsakını kullanırga gerek. O bizim organizmimizga gerek. Yani konkret Konkret ışırakta eğer bir yerге barasınız bulmasa, Salırız. birer kişi bilen aralaşmasanız, o vakitte salıp ezirlep aşarga mümkün. Ya bu şaraptan ne gerek salat hazır gibi? Bu şırakta bik temli, uksusta şunday eşkiltim tışkiltim temlerini verip tura. Bızmağın? Bızmağın, mineli bu artistlerden mina da iğrenirge gerek. Oh, ha, ha. Rize babam ne hazır kesip qarab, bir avuz etip qarabız bu itni. İtni mine bizim duxovka degan işte har kishi egilasha bitni o'zining Ey. Bizning mish balkim anon shuni joysizroq bo'lgandir bilmayman. Pishib chiqqanmi ekan. Bu shoyda pishganga o'xshagan kibigrak. O'zina ko'ra bir sousda da yasab qarang, sousda tutding ularni. Bik temli. Rize babam vaqtida maqtaydi. Bik temli, mina bitinde sizin şunday temli kreş diyen Bir beylenicilik yok. Mine eğer indi anın bizelişine kilsek, Ey. mine bik motor. Bu bizning Bu giljimiş. Giljimiş. Giljimiş kılık bu. Motor, ey. Anı şunday motor ittirip pitruşkalar bilen, yafraklar bilen yasap koyganlar. Kırıyında salat şunday motor. İtne aşağıdan vakitte yeşilçe bilen, şunda yeşilçeler bilen aşağıda koşalar. Bik motor, bizelişi, bik motor, anarı savutlarınız da bik motor. Aşısı gelip tura. Dige bitkası, Qabaq bilen. kabak bilen, Texnologiyasi bek qiziq bo'ldi onun. digini pişirdilerdir indi mi? Yo'q, alayt qo'y boshda sallar mayga saldılar. Qabaq bilen digini ikisini birga bulgattılar. Başta mayda qızdırıp aldılar da ondan so'nggina su salıp Pişirip bitirdiler. Men endi buna bu texnologiyani öğrenganim Tuban Novgorod yoqlaridan öğrenip qaytganim deb olib qaraygali. Pishgan bularga tish. Qotiraqmi? Yok, pişken. Katı tügül. Pişken şunun kadar orijinal ne? Qiziq bo'lgan. Şunday motor ittirip salıp koyganlar. Ana başta bir şunday motor salıtığız var iken salıp koyatırgan. Rizapa. Yarar bo'ldi hozir. Maqtaysiz Rizapa endi bulaydik hozir. Siz ekspert olarak sizga necha chiqarib kerak? Qaysidir birinchi o'rin, qaysidir kimchiligi bormi, yo'qmi? Sinastirlik keresin. Ey sen uni shunlab da agarda mana sizning so'zni tantirg'ach, bunda tegizlik belgisi necha qo'yamiz ekan, shulay deb aytdingiz, ya. Sizning natija, sizning verdikt. Men endi bu iki rizq әзірленген rizqlarni mening narsasidir jetmi, mensa jetmi deb ayta olmayman. Bitinisi shun ko'ngilingni berib ishlanilgan menda. Fantaziya bor menda. Big usta artistlar bular. Men de aytdim, mana unda bizning Rafael Latipov edi, bunda Dina Latipova. Shulaymi? Bizning yoptashlarimiz. Yoptashlarimiz. Hozir aytsak da bo'laydi. Mana Demak, necha bo'ldi? Niçya. Nasar sözüne aytib bo'lmaydi. Rizq big motor әзірленген, motor ittirib tabınga verilgan. Men endi iskardan bizning tomoshabinlarimizga bizda bugun bilgish rolida legendar Rizapa Husayinova aytırga kerak, tamli bo'lsin restoranlar shildarining restoratori, xo'jabekasi, kitap xo'jasi. Kelegi saligi restoran endi adreslarında aytsak. Bizning banketный zallar endi Asinova bistesinde, Gagarin uğramında hem endi Schmidt'te 34. Temli bo'lsin Qozonda. Temli bo'lsin rahim etigiz. Nikahlar ötkeremiz, motor ittirip aşlar ötkeremiz. Allah'a şükür motor to'y majlislar ötkeremiz. Keligiz. Tani rizqlarimiz bilen mene biz endi qabaqdan püre yasaymiz, aş şunday temli pişiremiz her vakit. Keligiz. Qabaq aşlarga baramiz Rizapaga. Rizapa bek zo'r rahmat keluviniz uchun. Hali tag'in o'zimizda ko'rib deb ishonib qolamiz. Endi nihoyat bizning bugungi
тапшыруыбызның геройлары әзер үзләре турында нәрсәдер ишетергә. Берсәгә үзләренең ризыклары турында. Килде Риза ба. Риза ба Хусейнова. Әйтте бөтен нәрсәләрен дип әйтик сүзләрен. Каты әйтсен. Салатларны куып карады. Барысы да үз урында, барысы да тиешенчә салган, свежий. Монда да чигендергә уксус салынмый. Ләкин куып карагач, кара әле булган бит бу үзенә күрә бер әшкелтем тәм биреп тора ди. Бәйләнерлек урын тапмады. Салатлар буенча бәйләнә алмады да, түләмәде дә. Карады менә барысы да урында ди. Чөнки юк җирлек. Икенче ризык менә куып карап башлады менә бу ризыктан. Каралы кабаклар белән дип. Шуның хәтле ошатты ки, хәтта үзебезнең ресторанга кертәчәк без менә мондай рецептны. Яхшы юл. Я шуны әйтәм, мин монда берни арттырасыз әле бу тапшыруны караганда күрерсез аның сөйләгәннәрен. Бездә ясыйбыз дип пюре дип буламык, ни белән кабак белән. Рецептта безнең бар ди ул нидә менюда. Һәм менә бу рецептта үзебезнең менюга кертәчәк без ди. Рафаэль абый, бу бит инде Без бик шат. аның ресторанда синең Бу безнең икебезнең. Хәзер җырлап Монда бирмәсен. әйләнеп. Аннан соң куып карады әлеге ризыкны. Шулай бик шатты менә бу сервировканы матур итеп әзерләнгән ди. Монда җимешләр куелган, петрушкалар бизәлгән, салат, ит ашаганда салат булып торуда бик әйбәт ди. Гел мактады да мактады инде. Мин уйлаган бәйләнер бер җиргә. Юксың шунда бәйләнү. Итендә куып карады, барысы да пешкән, урынында, матур ителгән. Һәм менә бу технологияны сөйләп күрсәткән иң башта майда кыздар кертеп. Дип, әле шаккатты, шулай ук. Менә бит. Ризалабыз. Шуңа күрә сез аны шаккаттырдыгыз, аның мәхәббәтен яуладыгыз. Шуңа ул мин ди монда берни дә кемчелек таба алмыйм, берсе буенча да ди. Икесе дә димәк нишия, димәк мәхәббәт һәм сезнең дус тату гаилә җиңде. Мин дә әйткәч, Рафаэль һәм Динал Адиповлар иде монда дигәч, кара әле минем якташлар икән бит дип сөенде, әле ярый бер сүз дә әйтмәгәнмен ди. Менә шундыйрак бик ягымлы, бик мәрхәмәтле, Рәхмәт. казыя булып чыкты безнең Риза апабыз. Рәхмәт җылы сүзегезгә. Шуңа сезнең икегезгә дә безнең спонсорыбыздан бүләкләребез бар. Кукмара металл заводы ашык акционерлык җәмгыятеннән без әлбәттә инде башлыйк. Аш-су бүлмәсендә хуҗабикәдән. Рафаэль абыйның башlasang да була инде. Хәзер ул тирә башлый. Я Рафаэль абыйга зуррагын бирәм бит мин аның. Менә бу исекле табалар Рафаэль абый. Мин инде хәзер беләм. Бик зур рәхмәт. Сез 8 мартка бәрәңге генә түгел, кабаклы, бәрәңгеле, иттеле, сырлы запеканка ясыйсыз, Бара яме? бакчага кабак отып ишәм мен. Әйе, булай булгач. Бер кабак булса да үсергә тиешсез, бер елга бер кабак. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, катнашканыгыз өчен, кызыклы рецептларыгыз өчен. Инде бүген дә саубуллашабыз. Бу бүләкләр сезнеке. Әле мин тыңлаучыларыбызга әйтим, әгәр дә сез теге яки бу сәбәп аркасында күреп өлгермәгән булсагыз безнең рецептларны, аларны сез укый алачаксыз. Ирек мәйданы газетасыннан. Я, бармы тамашачыларга сезнең теләкләрегез? Әйе, тамашачыларга һәм менә хуҗаларның барсына да рәхмәт әйтәсебез килә. TMTV каналын бик яратып карыйбыз. Барыгызны да яратабыз. Һәм дә эшләп тора. Шуңа күрә исәнлек, саулык, һәм дә бергә булыйк, бергә калыйк. Шакырган бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт әйе. Үзегезгә килгән өчен рәхмәт. Очрашырбыз сезнең белән TMTV телеканалында. Әлбәттә. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV телеканалыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Зур рәхмәт.